Yazушыны тауларга тең итүче аның әсәрләре. Язучының биеклеге дә, аның бөеклеге дә һәм мәңгелектәге урыны да шул әсәрләргә бәйле. Амирхан Геники кебек зур әдипләр шал башлары белән биек күкләргә терәлеп торган мәгърур тауларны хәтерләтә. Мин әдәбиятка сугыш аркасында кайттым. Соғыштың башынан ойындым, китәргә туры килде фронтка. Соғыштың нәрсә икәнен әйтеп торасы инде. Ул үзлексез үлем, кан, үлем. Ләкин шушы үзлексез кан, үлем аша икенче бер нәрсәне сизәргә тоярга мөмкин иде. Ул да булса кешенең яшәүгә булган омтылышы, өмите, ышанычы, кыскасы яшәү дигән нәрсә үлемнән көчлерәк.